Hayırlı erте Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Идел Кыямов. Кайгылы хәбәр: 77 яшендә Галескар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Айдар Хафиз вафат булды. Хушлашу мәрәсиме бүген сәгать 1-дә Камал театры каршындагы мәйданда үтә. Айдар Садри улы туган ягында Питрәч районының Күн авылында җирләнә. Туганнарның һәм якыннарының тирән кайгысын уртаклашабыз. Татарстанның Әтнә районы Түбән Бәрәскә авылында 3 гасыр элек төзелгән мәчет төзекләндерү эшләре башкарылганнан соң яңадан ишекләрен ачты. Бу иман йорты Казан ханлыгы җимерелгәннән соң төзелгән беренче таш мәчет. Мәчетнең ачылу тантанасыннан тулырак мәгълүмат хәбәрчеләребез репортажында. Түбән Бәрәскә авылындагы әлеге мәчеттә азан яңгыраганын ишетү һәм анда намаз уку җирлектә яшәүчеләрнең иң зур хыялы иде. Ул хыял чынга ашты, диде мәчетне яңадан торгызырга янып йөргән Илгиз Хайруллин. Аллага шөкер, менә без бу бәхетле көнгә ирештек. Менә бу мәйданга җыелган, монда җыйналган һәр кайсының да бу мәчетнең бүгенге халәткә килүендә көткән үз хезмәте, үз өлеше бар. Һәр кайсыгызга да Аллаһ Тәгаләнең олы рәхмәтләре яусын. Искиткеч матур булган бу мәчет, тик аңа яшьләрне дә тарту кирәк, диде Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов. Безнең республикада мәчетләр үзгәрелеп торсын. Мәчет булдыруга түгел, мәчеткә яшьләрне тартырга кирәк, яшьләр дә йөрсен. Әлбәттә, дин ул безнең гореф-гадәтебез. Күп еллар укылмый торганнан соң тарихи мәчеттә беренче вәгазьне Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Самигуллин сөйләде. 2012 елда мәчет Республика Мәдәният министрлыгы тарафыннан тарихи мәдәни бина буларак теркәлгән. 2 ел элек мәчетне төзекләндерү эшләре башланды. Әлеге изге эшне башлап йөрүче Татарстан Республикасы президенты аппараты җитәкчесе Әсхәт Әхмәт улы Сәфәровка һәм Татарстан Республикасы президенты каршындагы мәдәниятны үстерүгә ярдәм фонды җитәкчесе Нурия Минәхмәт кызы Хашимовага авыл, район халкы аеруча рәхмәтле. Бик күптән көттек инде, балалар да көтте, әбиләр да, бабайлар да бик күптән көттеләр инде бу мәчет ачылышына. Biz bik kuanabız, bik siyinabız bu мәчетнең ачылганына. Авылда бәрбер бер мәчет кирәк. Менә шундый вакыйга туры килде. Бу мәчетне икенче тапкыр ачалар. Без тарихи ни буенча безне өчен бик дулкындыргыч. Мәчетне Түбән Бәрәскә авылы кешесе Ибраһим Борнаев төзеткән. Екатерина 2 таш мәчетләр салырга рөхсәт биргәч, ул патшага прошение белән бара һәм 1769 елда мәчетне төзетә. Мәчетләр бездә бик күп төзелә. Менә төзекләндерелгән мәчет, төзелгәннән караганда да матуррак. Монда инде безнең бабаларыбызның рухы, җаны күрәсең, бик матур. Иң матур мәчетләрнең берсе шу Татарстанда. Кыш оясы кадәр генә мәчет төзеткән кешене дә Аллаһы Тәгалә җәннәтле итәр дигән хадис бар. Әлеге мәчеттә төзекләндерелгәннән соң өр-яңа кебек. Алия Галиуллина, Айнур Вәлиәхмәтов, Илдар Галаудинов, Татарстан яңалыклары. Тукай районында Мартыш авылыннан бары исеме генә калган. Газ, су һәм электр энергиясын бирү дә тукталган биредә. Ташландык йортларның күбесе кар көртләре белән капланган. Авылны бетерү турында 10 ел элек игълан ителгән. Ул чакта нефть химиясе заводы шикләрен киңәйткән һәм авылга бик нык якын килгән. Мартыш авылы сәнәгать төененең санитар яклау зонасына эләккән һәм экологик яктан караганда монда яшәү куркыныч булганлыгы ачыкланган. Авыл кешеләренә компенсацияләр түләп йортларыннан баш тартырга күндергәннәр. Күпләр Түбән Кама һәм Ярчаллыда фатир алганнар, дип ышандыра җирле хакимият. 13 декабрьдән Кизнер, Казан һәм Казан-Арча шәһәр яны поездлары хәрәкәте расписаниесе үзгәрде. 6423 номерлы поезд Кизнердан Казанга 6 сәгать 41 минутта кузгала һәм 17 минутка иртәрәк килеп җитә. Казаннан 6432 номерлы поезд Арча юнәлешенә 11 сәгать 4 минутта кузгала. Арча станциясендә 45 минутка соңрак була. Игътибарлы булыгыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов, бүгенгә сезнең белән сау булашам.